В прошлые выходные в хоккейной коробке возле физкультурно-оздоровительного комплекса села Верхнеиркеево завершились финальные игры среди команд сельских поселений по хоккею. На лед вышли команды из 4 сельских поселений. Это Аккузевский, Новомедведевский, Урметовский, Бишкураевский сельские поселения. Менә без бүген Аккүз җыелма командасы белән Яркигә финальный уенга килдек. Без инде безнең инде бу соревнование ел саен районда бара. Менә без үзебезнең зональный уеннарда беренче урын алып, шушы финалга чыгарга возможность алдык инде. Безнең авылда егетләр, Аллага шөкер, бик тырышып, сөенеп йөриләр. Үзебезнең авылда күптән инде эшләнгән хоккейный коробкабыз бар, коробкабыз бар. Без инде башка елларны да финалга чыгадыр идек. Менә былтыр икенче урын алдык. Быел инде менә өмет белән килдек. Безнең килгән егетләр башка финалга чыккан егетләр тоже бик көчле күренәләр. Әле уен көчергәнешкә бара. Безнең инде өмет бар, җиңеп призлы урынга чыгарга. По итогам игры победителем стала команда Аккузевского сельского поселения. Второе место заняла команда Бишкураевского и третье место команда Новомедведевского сельских поселений. Команды награждены кубками, медалями и грамотами. Поздравляем команд и желаем им новых побед.